Күпме ситсы, опаға күлмәктегіләйінді. Айткан кышларым кабат итмәгез, ерак илләрдә иркен димәгез. Сарман, Минзәлә, Мамадыш, Ярчаллы еллар, айлар тәгәрмәш өстендә күпме җирләр ураган сарманлыларның данлыклы Нократ вокаль-инструменталь ансамбле Мәскәүгә хәтле барып җитеп, татар җырын таныта. Ансамбля «Нухрат» из города Мамадыш, Татарской АССР, мы тоже узнали из письма, присланного к нам в редакцию. Мы знаем, что в коллективе увлеченно поют татарские народные песни, что в составе этого коллектива есть даже семья. Я хочу обратиться к руководителю коллектива Васиму Ахмедшину. Ну, расскажите несколько слов о вашем ансамбле. Ну, во-первых, Нухрат – это древнее название реки Вятка, на которой мы живем. Халыкның язмышында бурылышлы 90-нчы елларда татарның рухын, аңын күтәреп мәйданнарны гөрләткән Әхмәт Шиннар бит ул.